Авылга килеп кергәндә каршы алучы мәдәни учакка 1975 елда нигез салынган. Узган елда урындагы инициативаларны яклау программасы нигезендә әлеге объектның җылылык системасы һәм 8 тәрәзәсе, эшлекле гамәлләр проекты буенча калган тәрәзәләр һәм керү ишекләре тимергә алыштырылган. Агымдагы елда исә шушы ук проект кысаларында клубка музыкаль җиһазлар, ягъни ноутбук, идарә пульты, микшер, 2 колонка, 3 микрофон алынды. Шатлыклы вакыйга мәдәни учакка авыл халкын җыйды. Җыр-моңга гашыйк юлдашларга концерт программасы тәкъдим ителде.